Нинди син татар кызы. Казанда республика күләм татар кызы 2021 бәйгесенең финалы узды. Татарстанның шәһәр һәм районнарыннан җыелган иң матур һәм иң сәләтле 12 кыз татар кызы мактаулы исеме өчен көч сынашты. Бәйгенең финалын безнең хәбәрчебез Айзилә Батырханова да күреп кайтты. Миллилек, гүзәллек. Габдулла Тукай исемендәге филармония залына килеп керү белән әнә шул ике төшенчәнең, ягъни гүзәллек һәм миллилекнең нәрсә икәнен аңлыйсың. Тамашага килүчеләрне ихлас елмаю белән узган елларда татар кызы бәйгесендә катнашучылар каршы алды. Алты ел рәттән халыкара дәрәҗәдә үткәрелүче татар кызы ул матурлык, сәләт һәм милли традициялар бәйгесе генә түгел. Ул Бөтендөнья татар конгрессының уңышлы, тулы бер хәрәкәткә әверелгән проектларның берсе дип сүзен башлады Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров. 2011 елда Чиләбе өлкәсенең татар конгрессы тарафыннан башланып киткән әлеге бәйге Бөтендөнья татар конгрессы канаты астында халыкара дәрәҗәгә ия була. Хәзерге вакытта проект илебезнең 48 төбәгендә һәм дөньяның 15 чит илендә уңышлы алып барыла. Махсус татар кызы бәйгесе дирекциясе төзелгән. Аның җитәкчесе итеп Гүзәлия Гыйниятуллина билгеләнгән. Татар кызы ул шәхесне формалаштыру һәм чыннан да без бүген шәхес исемен беләчәкбез. Бер ай дәвамында кызлар үз нәселләрен өйрәнделәр, тарихны өйрәнделәр. Аерым бөек татар хатын-кызларына багышланган лекциялар булды. Әлбәттә инде аерым безнең милли гореф-гадәтләргә дә, аерым калфак буенча да, аш-сулар буенча да мастер-класслар булды. Мин бүген сезгә татар кызы нинди булырга кирәк икәнлеген дигән сорауга җавап бирмим. Ул сорауга җавапны сез үзегез табачаксыз. Бәйге кызларның үзләре белән таныштырудан башланып китте. Биредә алар үзләренең гаиләләре, кызыксыннары турында сөйләделәр. Минем максатым сәхнәгә чыгып танылу түгел, үз күземне табасым килә. Минем өчен туган йорт, туган нигез төшенчәләре беренче һәм изге. Һәрбер кеше үз үзен эзләүне нигезеннән һәм нәселеннән башларга тиеш дип саныйм. Хыялым үзебезнең нигезне күтәрү. Татар кызы бәйгесе ул бәйге генә булып калмый, ул шундый бер гаиләгә әверелә. Һәм әлеге гаилә мине инде шундый ияләшеп беткән ниндидер әйберләргә күз, яңа караш белән карарга өйрәтте. Чыннан да кызлар арасында көндәшлек бөтенләй дә юк. Бер-берсенә карата җылы, ихлас мөгамәлә әллә кайдан сизелеп тора. Финал алдыннан алар 2 атна дәвамында Казанда яшәп, төрле чараларда катнашып, остазлардан үрнәк һәм дәресләр алдылар. Әнә шуңа да бәйгедә тәкъдим ителгән интеллектуаль уенда катнашып, мәдәният һәм сәнгать, мәгариф һәм фән, җәмгыять өлкәсенә кагылышлы барлык сорауларга дөрес җавап бирделәр. Җаваплар рәхмәт итегез. Мөхлисә бабай. Мөхлисә бубай. Әйдәгез дөрес җавапны карыйк. Мөхлисә бубай. Шулай да тамашачыларның күңелендә иң истә калганы Зәңгәр шәл спектакленнән үзек булгандыр. Кызлар үзләренең шул кадәр камил актерлык осталыгын күрсәтте. Безнең хатын кызларыбызның җаны нишкәрәк җептән тукылгандыр. Шуңа күрә алар сөйкемле дә, батыр да, эшчән дә, горур да һәм шул ук вакытта бик тә түземдә ди. Менә шушы әйберне без бүген инде күрдек, белдек, кызларыбызга карап сокландык. Афәрин, булдырдыгыз кызлар. 12 кызның һәр кайсына халык мәхәббәте, иң серле, иң уңган, иң зыялы, иң иҗади, иң сөйкемле, иң ягымлы, иң зур ачыш, иң максатчан, иң җитез, иң зирәк, иң ихлас кыз кебек исемнәр бирелде. Бөтендөнья татар конгрессының татар кызы проектының тарих битләрендә яңадан бер сәхифә язылды. Мавыктыргыч, кызыклы, кабатланмас хатирәләргә бай сәхифә.
Мин хәтерлим, 2013 елда Нәрина Динур Закиров биредә сүзләремне куәтләр. Әлеге бәйге уңышлы проект булачак һәм дирекцияны төзергә кирәк. Бу проект татар кызларын һәм шул исәптән татар милләтен дөнья күләм танытачак икәнлегенә карар кылган вакытта без ул сүзләрне инадып ышанып әйттек. Ә бүген әлеге карарның, әлеге сүзләрнең нәтиҗәсен гамәлләр аркылы күрәбез. Менә алар безнең милләт дәвамчылары, менә алар безнең милләт балалары, бөек татар хатын-кызларының дәвамчылары. Республика күләм татар кызы 2021 исеменә Саба районыннан Айгөл Куддусова лаек булды. Нәкъ менә ул көз аенда Үзбәкстанда узачак халыкара татар кызы бәйгесендә Татарстаннан яклаячак. Айзилә Батырханова, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.